Selam dostlar, bugünkü шығарылыш гадәти түгел. Бик күпсанлы сораулар буенча ярты елның иң кызыклы, иң мавыктыргыч мизгелләрне күрсәтергә булдык. Эфирда яшьләр тукталышы. Бергәләп карыйбыз. Сәлам, күңелсезләнеп ятасыңмы? Әйдә, мин сине бәйрәмгә чакырам. Киттек. But I don't wanna fall down the rabbit hole. Cross my heart, I won't do it again. Бу нәрсә дип уйлыйсызмы, дуслар? Әлбәттә, Шарлар фестивале. Два, три, давай! Әлеге фестивальгә бик күп кеше килде. Һәм үзенең килүенә бер дә үкенмәгән дип уйлыйм. Чөнки монда балалар өчен кечкенә генә җәннәт. Бөтен җирдә шарлар. Безгә бер кечкенә мастер-класс та күрсәттеләр. Checking your name. I tell myself, draw the line. Now do I do? But once in a while I trip up and I cross the line. I think of you. 2 years are just like that. My head still takes me back. Thought it was done, but I guess it's never really. Карагыз, минем дә килеп чыкты, дуслар. Рәхмәт. Сезнең берәр кашан күргәнегез бармы? Шарлардан зур курчак. Юкмы? Карагыз, дуслар, нинди матурлык. Күңелеңне күтәрдеңме? Күтәрелсә, әйдә соңгы җәйге айны өйдә утырма, ә саф һавада күңелле итеп үткәр. Гасыр татар хатын-кызының заманча образы ничек сезгә? Ошыймы? Бу коллекциянең калган образларын һәм аны уйлап табучы дизайнер Нурия Умай белән таныштырасым килә сезне. Нурия, сәлам. Сәлам, Гульнас. Әйт әле, дизайнер булу теләге кайчан һәм ничек туды синең? Ну, вообще, я с детства очень много рисовала, шила куклам одежду, то есть создавала именно полный образ, начиная с головного убора, заканчивая обувью. И меня это всегда вдохновляло. Но после школы я поступила на инженерный факультет, на специальность геология. Я по специальности по образованию геолог-нефтяник. Вот. Но после окончания какое-то было сомнение в том, что, возможно, это не мое. И у меня не проходила вот эта мысль навязчивая о том, что я должна создавать, хочу создавать. И у меня это как бы получалось. И тогда я решила все-таки рискнуть и принять свой талант и начала создавать коллекции. Синең коллекцияларың шул кадәр нәзакәтле, син менә илһам чыганагын кайдан аласың? Основное, конечно, что меня вдохновляет при создании образов, это наша история, наша мифология и традиции. Девушки 19 века, то есть насколько татарки всегда были очень современными, очень утонченными. Они всегда очень красиво, ярко и богато одевались. Это
подтверждает нам исторические факты. И это все как раз и является вдохновением для меня. Син үзеңнең образларыңны, коллекцияңны халыкка күрсәтәсеңме? Да, я участвую в различных конкурсах и показах, это меня стимулирует, мне хочется показывать нашу татарскую моду не только в рамках Татарстана, не только в рамках республиканского, на мероприятиях республиканского значения, но и, конечно же, хочется показать это и в Москве, и вообще по всей России, и вообще вывести как моду в татарском стиле, вывести на высокую, на подиум высокой моды, то есть на мировую арену. Булачак дизайнерларга нинди киңәшләр бирер идең? Создавайте то, что требует ваша душа. В нынешнее время дизайнеры, они ограничены рамками, то есть рентабельно, нерентабельно, покупаемо, не покупаемо. Но есть такой формат, как масс-маркет, да, то есть для людей. А есть другой формат, творческий формат. Вот лично свою деятельность я отношу именно к творчеству и даже своего рода к научной деятельности. Это не просто разместить тюльпан на футболке, это не просто там что-то, какую-то вышивку сделать. Да, конечно, это сейчас очень актуально и, наверное, востребовано и желаемо основной массой, да, татар. Но в то же время есть еще другое направление, как искусство. Соңгы коллекцияң чыннан да зур уңыш казанды. Сен хәтта Мәскәүдә дә күрсәттең. Шушы коллекция турында тулырак сөйләп кит әле. Да, свою коллекцию я презентовала в Доме моды Вячеслава Зайцева. Эта коллекция называется «Хумай». Для аудитории это был какой-то новый вообще стиль, новое направление, потому что сейчас очень активно развивается русский стиль, да, очень активно развивают азиатский, то есть узбеки, казахи. Вот. Но именно на данной площадке я единственный дизайнер, который представил именно татарскую моду, то есть современное такое видение татарской высокой моды с таким глубоким историческим подходом. Вот. И коллекция сама называется «Хумай», на самом деле не просто так. Я связала образ Казани и образ птицы Хумай. Это женское начало, это птица, предвещающая счастье, возрождающаяся из пепла. И я связала именно образ Казани и птицы Хумай, потому что Казань, так же, как и птица Хумай, возрождалась из пепла. Ее жгли, она снова возрождалась, ее жгли, она снова возрождалась. И в моих образах присутствуют элементы, то есть узоров птиц, перья, легкость, полет, воздушность. Вот именно это и стало основной концепцией вот именно этой коллекции Хумай. Яулык кию соңгы арада бик популяр тренд. Аны намазга баскан хатын-кызлар гына түгел, һәр хатын-кыз кияргә мөмкин. Чөнки хәзер яулыкның төрле итеп бәйләү усулларын уйлап тапканнар. Казанлылар яулык киюне модада дип саный микән? Әйемә калса, хәзерге вакытта яулык кию, төрле тюрбаннар, шундый этнический стиль, ул бик актуаль. Мин уйлыйм, модада гына түгел, ул хәзер хатын-кызларына бик киешәдер дип уйлыйм. Мин менә үзем дә киесем килә. Яулык электән кигәннәре, электән бара ул яулык киюе. Мин мәсәлән мода дип әйтмәс идем, ул кешенең эшкә халәтенә бәлки туры килә торгандыр. Иң мөһиме яулык ябу ул Аллаһ кушкан эш. Шуңа күрә ул килешәме, килешмиме, ул инде безнең соңгы ни булырга тиеш, намерение. Кем ничек раслый инде мода дип инде. Ул бит минем өчен яулык ул әгәр дә мусульманча ябылса, ул инде дини, кеше диндә, намазда дип уйлыйм мин. Ну, төрле яклап карарга була инде бу әйбергә. Тюрбан шикеллерәк ябып, әгәр дә муеннары ачык булса, бу теге үзенә карата бер стиль дип уйлыйм инде. Мин эшкә яулык киеп йөрмим, менә идә ашарга пешергәндә яулык киям, ашка шәш төшмәсен өчен инде. Һәм мин инде яулыксыз күз алдына китермим. Яулыкны үзенә үзе бәйләргә теләүчеләр өчен җырчы Гүзәлемнән мастер-класс тәкъдим итәбез. Хәзер мисез эшләгән иң беренче усул, ул минем башымда булган усул, бик җайлы, 1 минутта ясалып торган әйбер, 1 минут энәсез, 1 минут заколкасыз, бик җайлы аны мероприятиеләргә дә киеп була, аны өйдә дә киеп була, бөтен җирдә дә универсаль вариант бәйли. Һәм менә хәзер күрсәтә
башлыйм. Былай яулыкны икегә бүләбез дә. Бер ягы менә шулай ичке ягы кыскарак калайны. Менә шулай артта урыннары белән генә алмаштырабыз. Без аларны ике якка чыгарабыз, һәм менә шушы пашырабыз, шулай аккуратно итеп куябыз. Ике жгутик дип әйтим инде менә шундый полоскалар. Кысып бәйләсәк, ул матур тормаячак. Менә болай булса да ул матур булмый. Менә болай булса да матур булмый. Шуңа күрә ул менә шундый произвольный иде. Анда полоскалар чыгарган, ул шундый пушистый була, колакны авыртмый. Иң мөһиме, яулыкны да, конечно, сайын итәргә кирәк. Аның йомшакларын сайларга кирәк. Йомшак һәм шумый торган башта. Хәзер мин ясап пешердем, сез карап торырсыз. Biz аны üskә күтәрдек тә һәм урыннары белән алмаштырдык. Ул получился менә шундый узор. Шушы ике полосканы менә шушы беренчесенә артына гына башлап куябыз. Бернинди закон да кирәк, бернинди нәрсә дә кирәк. Менә бу абадык йөри юк туда-сюда. Артка да бара, алга да бара, кемдәдер алгарак ошый, кемдәдер арткарак ошый. Бу полоскаларны да үзегез сөйләйсез. Ешрак куеп та була аны, алай уклап китереп тә куеп була. Кысмыймы башлый? Юк. Менә шулай көне буе йөрергә можете. Бу беренче төшмәй дә, тузмый да, шушы резинка аркасында артта шундый объем була инде. Менә апаның юкка имеш эшле минеке кебек. Шуңа күрә мин сезгә бу резинканы бүләк итәм һәм калдырам сезгәме. Менә монда хәзер куябыз без аны. Шуны сөйләп дигәнем. Кыска чәч миндә дә кыска чәч. Ул сорый инде ничек ясарга. Мин аңарда экспериментировать иттем. Шушы резинканы калдырган, шулай макушкасына куйдым да закупкалар белән эләктереп куйдым чәчләренә. Ул тора. Менә шулай икегә бүлдек яулыкны, шулай куйдым, бер ягын кыскарак ясадым. Һәм шул кыска ягын монда бәйләмибез, урыннары белән алмаштырабыз да, һәм кыска ягы монда чыгып калды, пластик кебек. Аны озынрак та ясап була, һәм менә бай муенны да каплап була. Если что. Һәм инде бу якны, икенче якны аны инде җәйбрәк, шулай акына бушакларын башырып, хәзер мисәл үтеп менә без бер нине ясадык, бер крупный дип әйтәбез. Шулай акында матур итеп сырлар ясыйсыз. Шушы пластикны астыннан көпин дигәнем, алай матур булмый икән. Өстеннән генә бер нәрсә җибәрсез, өстеннән генә. Икенче крупный инде өстенрәк аласыз. Анда инде менә кушылады, бик матур булып, андан инде дәвам итә. Һәм шул мине шушы беренче линияга башырабыз. Кызгыдан карап, менә шушы сырларын матур итеп ясап, үзегез инде узор чыгарып. Җәй чын мәгънәсендә кызу вакыт. Бигрәк тә Казан кооперация институтын тәмамлаучылар өчен. Чөнки 800-гә якын яшь белгеч өчен чыгарылыш кичәсе булды. Әлбәттә, алар өчен бу шатлыклы вакыйга. Гомумән алганда 8 ел технолог общественного питания факультетында укып чыктым. Хәзер шул специальность буенча ресторанда эшлим. Безнең уку еллары бик күңелле үтте. Без бик шат һәм инде бик зур рәхмәт укытучыларга һәм ректорга. Күп кенә выездной обслуживаниеларга йөрдем, төрле шәһәрләргә, үземә күп төрле үз һөнәремне сайлаганга беркайчан да зарланмадым, бик шатмын. Төрле шәһәрләрдә күрдем, башка халыкларның ничек эшләгәнен. Алар инде бүгенге көндә республикага һәм якын тирә өлкәләргә кирәк специалистларны чыгаралар. Но без инде алар белән менә шулай торып сөйләшеп, менә әкренләп менә шушы өлкәгә үзебезнең потребительский кооперациягә да кирәкле кадрларны әзерләү, менә ул иң олы максат. Миңа да, минем алда да, алар алдында да шундый максат булып тора дип әйтергә.
Инде менә бүген чыккан бөтен белгечләребез, бөтен студентларыбыз кая эшкә баралар, алар үз эш урыннарын беләләр. Беркемдә каядыр югалып калган бала юк. Чөнки алар укыган вакытта үз эш урыннарын табып, үзләренең практика базаларында эш урыннарын билгеләп, инде менә бүген билгеләнгән урыннарда, эшли торган урыннарда эшләячәкләрен беләләр. Бу безнең өчен дә бик зур горурлык, чөнки безнең инде үз нәтиҗәбез дип саныйбыз. Безнең максатыбыз бит инде аларга белем бирү генә түгел иде. Алар эшкә урнашып, үз көннәрен үзләре күрә торган булган үсеннәр, шундый белгеч булсыннар. Әти-әниләренә җиңеллекләр китереп, әти-әниләре горурлансыннар дип. 5 ел тырышып уку нәтиҗәсе кулларында кызыл диплом. Алда зур тормыш юлы көтә. Уңышлар сезгә. Сәлам егетләр һәм кызлар. Җәйләрегез ничек үтә сезнең? Күңеллеме? Җәйне сәләт белән үткәрүче яшьләр янына, Сәләт Саба аланында ял итүче сәлкешләр янына кунакка чакырам сезне. Әйдәгез, киттек. Мин Сәләттә 3нче ел. Мин быел Сәләт Сабада үземне беренче тапкыр шушы базада тоям. Мин монда иртә белән торабыз, аннан зарядка ясыйбыз, бик әйбәт ашатлар, бик ошый. Зарядкалар ясагач, без турыда җыелгач дәресләргә китәбез. Мастер-класслар бик кызыклы үтә, миңа бик ошый. Шуннан соң без биләргә бардык. 4нче елдан 9нчы елга кадәр анда бик без атмосферны ялтып кайттык. Безнең Сәләт Саба аланын без яхшы яктан гына күрсәттек, без биләр җыйып кыздырдык. Biz монда спорт ягыннан үзебезне үзләштерәбез, иҗат ягыннан һәм акыл ягыннан. Миңа гомумән Сәләттә бик ошый, Сәләт Саба яратам. Сәләттә ял итүче балаларның көннәре гадәти ял белән генә узмый. Җырлар, биюләр өйрәнүдән тыш, алар һәр көнне төрле кызыклы һәм файдалы дәресләр, мастер-классларга йөриләр. Нәрсә белән гомумән аерылып тора Сәләт Саба башка сменалардан? Беренче чиратта бу әлбәттә Саба белән, Саба территориясендә үтә торган лагерь. Күпчелек балалар Саба районының үзеннән һәм башка сменаларга караганда бу Саба балалары инде беренче көннән беренче тапкыр булуга карамастан Сәләткә бөтен дөньялары белән чумдылар. Беренче көннән инде алар әйтерсең бу балалар инде Сәләттә инде 5 ел ял итәләр. Сәләт Сабаның юнәлеше интеллектуаль иҗади моңа кадәр Сәләт Саба спорт лагере булып килсә дә, без быел интеллект һәм иҗат юнәлешен сайладык. Ләкин моңа да карамастан Сәләт Саба спорт ягына бик каты көчле. Форумда инде күпләр күрделәр Сәләт Сабаның спорт ягына инде көчле икәнен. Шулай иҗат һәм интеллект ягыннан да Сәләт Саба форумда барсын да шак каттырды. Һәр мастер-класс һәм дәрес билгеле бер юнәлешкә карый. Берәүләр төрле эшләрне ясаса, икенчеләр актерлык осталыгы, география һәм химия серләренә төшенә. Буш вакыт бөтенләй юк, чөнки без һаман биюләр, өйрәнәбез, сөрәнләрне кабатлыйбыз, төрле мастер-классларда төрле әйберләр ясыйбыз, дәресләрдә белем алабыз. Буш вакыт бөтенләй юк. Ине сагынырга вакыт җитми. Кызлар, сәлам. Әйтегез әле, нинди мастер-класска килдегез сез бүген? Без хәзерге вакытта вонючий бомбочкалар ясау мастер-классына килдек. Бу процесс ничегрәк бара? Без башта бутылкәгә салдык сода, аннан соң салдык крахмал, пищевой краситель һәм лимонная кислота. И буларны бөтенесен әйбәтләп булгатабыз и шушы формочкаларга салабыз.
Әдәман булып мин инде менә 2нче ел эшлим. 1нче аланым ул Сәләт Болгар булса, 2нче аланым ул Сәләт Саба. Әдәман булып эшләү миңа бик ошый. Балалар белән эшләү миңа ничектер тормыш юлымда бик зур тәҗрибә бирде һәм мин үз тормыш юлымда ныклы тәҗрибә тупладым дип әйтсәм дә ялгыш булмас. Башка елларда форумнарга килгәч, бөтен аланнардагы балаларга карый идем. Сәләт Саба аландагы балалар ничектер миңа бик якын кебек тоелды һәм шуның өчен мин Сәләт Саба аланын. Сәләт аланнары аралашу һәм җәйне күңелле уздыру дигән сүз генә түгел. Сәләтне төрле яклап үстерүне үз эченә алган искиткеч гаҗәеп мөхит. Син дә сәләткә кушыл дустым. Сеңдер юлга карап, ашкынып сиңа барам. Барам гына түгел бәлки, канатлы аттай чабам. Җиде катларны үтеп, җилләрне узып барам. Сиңа булган хисләремне сөю җырына салам. Күзләреңне күрәм дип киләм әле, хисләремне моңга төрдем, җыр итеп бирәм әле. Сөю көткән күзләреңне күрәм дип киләм әле, хисләремне моңга төрдем, җыр итеп бирәм әле. Хисләремне моңга төрдем, җыр итеп бирәм әле. Сөю көткән күзләреңне күрәм дип киләм әле, хисләремне моңга төрдем, җыр итеп бирәм әле. Сөю көткән күзләреңне күрәм дип киләм әле, хисләремне моңга төрдем, җыр итеп бирәм әле. Хисләремне моңга төрдем, җыр итеп бирәм әле. Шулай итеп, дуслар, тиз генә ярты сәгать үтте дә китте, чыгарылышыбыз азагына якынлашты. Бер атнадан кабат күрешербез. Пока-пока. And I don't mind.
this? Tell me if you want this, baby, do you want this? Baby, when you got this, love me in a tank top, I can make it topless. And you wanna try me, baby, will you try me if you wanna cop this? Don't